Кругом чужие. А где жена моя? Она ждала так долго, так велика война. С твоим бывалым другом сошлась твоя жена. Так где он? С ним по-свойски поговорить бы мне. Но люди отвечают, погибнул на войне. Жена второго горя не вынесла. Она лежит в больнице. Память ее темна темна. Ты, любимая, знаю, не спишь, И у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Верю в тебя, дорогую подругу мою. Эта вера от пули меня темной ночью хранила. Радостно мне, я спокоен в смертельном бою. Знаю, встретишь с любовью меня, что со мной не Җиңү алып кайттым! Җиңү! Җиңү кайтты! Әни, кара әле. Бу матур бүләк иткән чәчкәләр. Бу матур миңа бүләк иткән чәчкә. Ул кызның исеме ничек? Салиха исемле, балам. Авыл советында эшли. Бик акыллы, уңган бала. Үзебезгә килә булыр әле улым. Әкрәм, анысына һәрапа. Әйдәгез, атлар тарантаслы ат җигелгән, тантаналы рәвештә урап әйләнеп кайтабыз. Әйдәгез! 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 Әйдәгез!